7 апрель Жұмға күн шығарылышыбызны башлыйбыз. Эфирда Соба Докыннары телевидениесі. Одна информацион студиясынан сізді мен Райля Ғалявина сәлемлейм. Хайырлы кеш, еңілік, ең мұхимнары турында біздің ал хабар. Яз иртә килү қыр эшләрен ашыктыра. Хуҗалыклар күп еллыкларны тукландыру һәм тырмалауга керештеләр. Укытучылар һәм остазлар елы уңайыннан районыбызның 47 педагогы ноутбуклы булды. Отчылык тармагына карашны үзгәртеп дәүләт ярдәм чараларын арттыра. Йолалар яңара, гырыф-гадәтләр саклана. Районыбыз оешмалары авыл мәдәният йортларында чыгыш ясый. Хәзер барсы хакында да тулырак. Районда язгы кыр эшләре башланды. Хуҗалыклар күп еллыкларны тукландыруга кереште. 2 апрель көнне җаваплыгы шикләнгән Нырты җәмгыяте механизаторлары да Арташ авыл янындагы басуларга чыкты. Хуҗалыкның 855 гектар күләмендә күп еллыкларга ашлама кертәсе бар. Эшне 80 гектарлы басудан башлаганнар. Кыяшлы көннәр үзенекен итте. Басу кырларда кар катламы инде эреп бетте. Моңарчы һавада тургайлар җырыгына эленеп торса, хәзер бу тавышка техника гөрелтесе дә кушылды. Җаваплыгы шикләнгән Нырты җәмгыяте механизаторлары да тимер атларын иярләп басуларга чыкты. Хуҗалык җитәкчесе Ильяс Дәүләтҗанов, агроном Инсаф Мөхәррәмов, механизатор Фәндүс Галимҗанов җирләрнең кыр эшләренә тәмам өлгерүе хакында киңәшәләр. Туфракта дымның иң әйбәт чоры хәзер. Сипкән ашлама тиз эреп юкка чыгачак. Хуҗалык 2 апрель көнне күп еллыкларны ашлама белән тукландыруга керешә. Язның иртә килүе кыр эшләрен ашыктыра. Узган ел белән чагыштырганда почти 20 көнгә иртәрәк чыгылды. Теге елны 24 апрельдә генә чыгылган иде. Быел менә бу көндә уже 5 апрель көнне 300 гектар печән басуларына ашлама сиптек һәм 25 гектар көзге бодай җирләренә инде. Хуҗалыкның язгы чорда ашлама кертәсе 855 гектар күп еллыклар мәйданы бар. Гомумән чәчү һәм урак сезоны өчен 400 тонна аммиак селитрасы, 260 тонна катлаулы ашлама, 138 тонна фасмука кайтартканнар. Аммиак селитрасы 1 гектарга физик авырлыкта 2 центнер исәбеннән кертелә. Көннәр булай матур торганда чәчү эшләре дә озак көттермәс ди агроном. 12 еллык хезмәт тәҗрибәсендә бу аның беренче иртә язы. Бу көндә безнең 2000 гектарлап чәчәк җирбез бар инде. Шуның 650 гектары арпа, 250 гектар будай, 330 гектар сулы һәм 340 гектар бер еллык инде. Шуңа өстәп яңадан 370 гектар кукуруза чәчәсе бар инде. Ну, бу елгы ел инде сынамашларга карасак әйбәт булырга шаптыра, шуңа ышанып торабыз инде. Алла берсә, бу ел уңышлы еллар булыр уйлап торам. Бу 60 гектарлы басуга Фәндүс Галимҗанов әле төштән соң гына килгән. МТЗ 12-21 тракторына көйләнгән Амазонка агрегаты белән ул биредә 12 тонна ашлама кертергә тиеш. Монда барысы да ныклы исәпләү, контроль белән. Кабинага көйләнгән навигатор системасы ашлама кергән мәйданнарны күрсәтеп бара. Димәк, бер генә ноктада ашсыз калырга тиеш түгел. Бу механизаторның шушы тракторда 3нче сезоны. Бара әллә ничегрәк булып китте инде бу. Иртәрәк килде. Алай иртә чыккан иде. Иртә булды инде. Сан вакыты. Теге акшамасы җилеп бара әйбәт. Җилгә эшми дигәндә. Бик әйбәт вакыт инде сибәргә. Вакытында эшләрне бетереп, вакытында яңгырлар явып, моны уңыш булсын. Басуга ашлама чыгаруда хуҗалык техникалары эшли. Алар эштә тоткарлыклар булдырмый, вакытында килеп торалар. Иң мөһиме ватулулар гына булмасын ди механизаторлар. Тик ансыз да булмый шул. Мәсәлән, тоннасы белән ашламаны күтәреп алган МТЗ 82-нең күтәрә төшерә торган гидравлик системасындагы шлангысы безнең күз алдында май бәрде. Илнас Сабиров кул астындагы запас шлангысы белән аны тиз арада алыштырып та куйды. Моның өчен аңа нибары 10 минут вакыт кирәк булды. Вак төяк кенә булганда куркыныч түгел, зур детальләргә зыян килмәсен ди ул. Хуҗалыкта тимер ат иярләүчеләр һәр эштә дә кул алмашлар. Иртә баштан фирмалар шабалабыз да, аннары басуга чыгып китәбез инде. Өзеклекләрне тутырмыйбыз инде. Ашлама тиеп, ашлама ташып.
Шулай эшлибез. Күп еллыкларны ашлау белән беррәттән күрше басуда тырмалау эшләре дә башланып киткән. Биредә кичке аш вакытына эләктек. Наил Закиров кырда эшләүчеләргә аш чыгара. Җир эше тамак ачтыра, шуңа аны басудагылар көтеп ала. Ул ашханәдә әзерләнгән кайнар ризыкларны үзенең Волга машинасында суытмыйча да урынга ашыга. Ильяс Миннегулов тәмләп тамак ялгагач, эшкә яңа дәрман белән алынасың ди. Ул да әле бүген төштән соң гына шушы 16 гектарлы басуга чыккан. Бу басуга без 3нче көнне ашлама сиптек абазынкы белән. Хәзер инде шул ашлама җибеде. Менә бүген обедтан соң Аллага тапшырып, беренче тапкыр басуга чыктык быел. Погодалар әйбәт килде быел, яз иртә килде. Шуңа да карамастан инде без бүтән көчне җыеп шушы тырмага тотындык. Әлеге басуга әле эшлисе эшләр күп. 12 түрәнле тырма белән миңа 3 сәгатьлек эш инде бу дип Ильяс трактор янына ашыкты. Бүген биредә тәмамлап, иртәгә икенче басуга күчәсе бар аның. Язның бер көне ел туйдыра. Һава торышларының шулай матур торуы механизаторларны җир иңләргә ашыктыра. Соңгы елларда ат үрчетү эше тагын да популярлаша. Дәүләт тә ярдәм чараларын киңәйтергә планлаштыра. Бу көннәрдә башкалабыз Казан шәһәрендә авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы тарафыннан атчылык буенча укыту, тәҗрибә алмашу чарасы үтә. Әлеге укуларда катнашучы тәҗрибәле һәм булачак фермерлардан торган 25 кешелек төркем җаваплыгы чикләнгән көйек җәмгыятендә булып, җитәкчеләре Фәниз Хурамшин белән аралашты. Теманы Гөлназ Вахитова дәвам итә. Киек җәмгыяте күпләп ат үрчетү эшен 2014 елда башлап җибәрде. Бүгенге көндә 670 баш ат исәпләнә. Шуның 150 башы колын, 300-гә якыны бияләр һәм 9 нәсел калдыру айгыры бар. Бу эш авыр, ләкин үтә дә мавыктыргыч. Хурамшиннарда атка мәхәббәт электән килә. Безнең менә ат шуннан башланды инде. Минем улым ала 2нче класста укыганда шуңа бер кичкенә ат алып бирдем дә, мен бер ат алып бирдем дә, шул елны районда Сабантуйда беренче килде дә, и аннан соң 3 малай да атта бик яхшы чаптылар без. 3 малай да атта ипподромнарда да бик чаптылар. Пятигорский ипподромнан барып чаптылар инде алар. 15 ел инде якын районда беренче урынны бирмәделәр инде алар. Өйдә безнең һәр вакытта 7 чабышат торды. Английский бер хайлар торды инде. Чабышатлар торды. Бүген дә чабышат белән бик особый шөгыльләнмибез. Безнең менә тиралозлар инде. Шуңа шуның белән эшләбез. Атчылык белән шөгыльләнүчеләргә теориягә караганда практика кызыграк. Тәҗрибәле фермерлар белән аралашудан, кирәкле мәгълүмат алудан тыш аны үз эшләрендә дә кулланалар. У нас фермеры, которые проходят обучение, как и молодые специалисты, так и уже с большим стажем, по 10, по 15, даже по 20 лет есть. Всем очень сильно нравится именно вот это обучение выездное. В том году, вчера мы были на Казанском ипподроме, показали именно спортивное направление. Это у нас уже проходит второе обучение. У нас, получается, это вторая неделя. Всего проходит обучение 40 человек. Люди горят желанием, очень нравится, задают много вопросов. У нас проходит обучение тематика и по кормлению, и по разведению, и по содержанию, также и составлению бизнес-планов. Республикада барлыгы 30,500 баш ат малы бар. Шуның 900 татар атлары. Аны күпләп күрсәтеләче Леногорск һәм Әлки районында үрчетәләр ди белгеч. Также есть у нас фермеры, которые содержат по 20, по 25 голов лошадей, но все больше и больше люди интересуются татарской породой, приобретают. Тем более мы субсидию предоставляем на приобретение 60/40%. Ставка, и на содержание на одну голову канематку мы платим 20 тысяч. Киек хуҗалыгында исә төп 3 токым советский, российский һәм литовский авыр йөк атлары үрчетелә. Киләчәктә русский авыр йөк атларының токым продукторын булдыру буенча документлар эшләнә. Республикада бит һәр атчылыкка зур игътибар бирелә башлады. Президент тарафыннан да бик зур игътибарлар бирелә инде. Менә төзүчләр өчен күмәдер акчалар бергә уйларларын алда көндә яңадан 2 зур канализациялар исәп бар инде. Менә һәр безнең яңа лаборатория, менә безнең итне не булгас прим продуктор булгас, лаборатория кирәк була. Менә яңа лаборатория салып ятабыз, лаборатория эшләп ятабыз. Яңа лаборатория эшләп ятабыз. Шул канализациялар зурайтырга инде. Ат асраган кешегә
каниматка деп әйтергә кирәк инде. Субсидиялар да биреләчәк бит инде быелдан башлап. Бер атка 5000 дип торалар. Үзгәрмәсә 5000, бер атка 5000. Итай ярый. 5000 бит инде кармасы бушка дигән сүз бит инде. Фермерның исәбе яңа траклар төзеп, баш санын 1000-гә җиткерү. Үзләренең ат итен эшкәртү цехы булгач, бу эш аларга саллы гына табыш та китерә. Шул сәбәпле өстенлек тә күбрәк авыр йөк атларына бирелә. Төрле ассортиментлы продукция бер өзлексез җитештерелә. Кооперативларында 25ләп кеше эшли. Моннан тыш 10 гектар Виктория, 5 гектар Кура җиләге, 30 гектар карлыган җире бар. Терлек азыгы да үзләрендә 1000 гектар җирдә печән, сылы, бодай, арпа үстерелә. Biz kruğulu gut atlarga pişenden üzmüyüz imi. Pişen sılını 2 mertebe biremiz. Oşa atlarga bir küpmeden oralaştırıp solam kireriz. Solamını indi oşatu hesabına tugel. Oşatu için dip tugel. Nutuka patsilkaga atlarga, yatu için dip kireriz atlarga. At kurmuşuna koygan oygırlar. 2 yaştan son koydalar at kurmuşa oşatuğa mena şu üzebizin fen hesabına, şu üzebizin ninin kalbasını sihana. Bu üzebizde jitkirip varabız itlerine. İtlerini vışı uputini dereceye jitkirirler. Bu oşatu at kurmuşuna oygırlar indi. Oygırlar debatı. Onlarından solunu üzmeybiz. Pişen üzmeybiz, suyunu üzmeybiz. Pastayanlı kurugulu gut onlarında şunun bilen turalar. Şuna göre үсешчедәген тиз үсәләр, шуңа карап. Узакка сузылмый. Реализация тиз бара, шуңа күрә. Менә бу коплата торган ойгырларны, бияләрне бүгенге көндә бөтен үсенәләрен шулай итеп 3 мәртәбә пишәнне кертәбез, бер вакытта үзгән юк пишән. Җәйгән оралаштырып, яшел массада кертәбез, оралаштырып. Пишәнне без корып пишән ошатырга тырышабыз, кругым. Тирлекчелектә табышны сөттән дә алсалар, атчылыкта бу юк. Ат итенең 1 килограммы республикада 480-500 сум. Дәүләт ярдәменнән башка булмый ди Мамадыш районыннан килгән фермер Дамир Кәримов. Мамашта бүгенге көндә атчылык белән шөгыльләнәм. 17 елда начинающий фермер программасын алып, безгә республика акча бүлеп бирде. Шул максат нидән инде без атлар алдык. Бүгенге көндә миндә 70 баш атым бар. Атны без ат итен һәрбер республиканский ярмаркаларга йөрибез. Шунда сатабыз. И менә Аллага шөкер, үзебезнең кооператив оешмасы ачылды. ССПК Чишмә дип атала. Бу по переработке мяса дип булып чыга инде. Үзебездә менә бүгенге көндә колбасный продукцияларын җитештерәбез. Менә Алла берсә барып чыкса, яңа программа белән ат башын күпкә генә үрчетергә дигән хыялларда яшибез. Балаларны атта йөрү усталыгына өйрәтә торган спорт мәктәпләре дә популяр хәзер. Өстәвенә бу әле файдалы да. Ипотерапия күп кенә алга киткән илләрдә танылу алды. Атны иярли белүдә үз-үзеңә бәяне арттыра һәм лидерлык сыйфатларын үстерә. Килдем монда Тукай районыннан. Моңа чаклашадым Шоллада. Шоллада оештырдык Тулпар ат мәктәбен. Анда эшләнелде 80 елдан бирле. Менә инде 40 ел эшләнелде анда инде. Анда инде бар инде ипподромнар бар, бөтен эшләнде анда. Анда хәзер бөтен бер әзер. Хәзер инде Тукай районы бөтен рядом Шоллы белән. Тукай районына күчеп, хәзер анда заниматься итә башлый үзендә. Гаҗәеп күркәм хайваннар турында халык күпме мәкаль әйтемнәр уйлап тапкан. Алар хәтта җырларда да урын алган. Кыргый атны кеше кулга ияләндергәннән бирле ул аның дусты, ярдәмчесенә әверелгән. Бу тармакны уңышлы еллар көтсен. Саба муниципаль районы бинасының утырышлар залында террорчылыкка каршы көрәш комиссиясының чираттагы утырышы булып узды. Җыелышка башкарма комитетының бүлек мөдирләре, оешма учреждение предприятий җитәкчеләре, авыл җирлекләре башлыклары чакырылган иде. Район биләмәсендә террорчылыкка каршы башкарылган эшләр хакында сөйләшенде, алга яңа бурычлар куелды. Шул ук көнне Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургалиевич Миннеханов катнашында ришвәтчелеккә каршы көрәш комиссиясының да утырышы булды. Эшлекле һәм эчкерсез сөйләшүләр, түгәрәк өстәлләр, кайнар элемтәләр һичшиксез тормышыбызны бу җирдән даваларга ярдәм итәр дип ышанабыз. Рәис Миннеханов исә ришвәтчелеккә кагылышлы чыгышларны конкрет мисаллар аша җиткерергә тәкъдим итте.
Россия президенты Владимир Путин тарафыннан 2023 ел укытучы һәм остаз елы дип игълан ителде. Укытучыга ноутбук республика программасы буенча быелда узган елдагы кебек ноутбуклар бирелә. Татарстан укытучылары 24 мең ноутбук алачак. Саба районы укытучыларына исә 197 электрон әсбап тапшырылачак. Саба урта мәктәбеннән әзерләнгән хәбәребез. Мөгаллимнәрне планлы рәвештә электрон система белән тәэмин итү 2010 елда башланган иде. Шул вакыттан бирле укытучылар информацион технологияләр белән тыгыз элемтәдә булып балаларга белем бирә. Укытучыга ноутбук республика программасы буенча районыбыз мәктәпләрендә белем бирүче укытучыларыбыз да ноутбук алачак. Бу атнада шундый 47 яңа электрон әсбап Саба гимназиясе, Саба сәләтле балалар һәм Саба урта мәктәбе укытучыларына тапшырылды. Әлеге күңелле вакыйгада Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов катнашты. Республикада бик каты эш бара цифрлаштыру. Елдан ел үзгәрешләрне сез күрәсез. Аның өчен бүгенге көндә безнең җиһазландыру беренчедән тора. Укытучы бүгенге көндә җиһазланмаган икән. Укучы ничек укучы белән нинди элемтәдә булырга мөмкин ул. Җиһазлану ул Ходай ташламаса бөтенесе булыр дим. Инде безнең киләчәк буын белән матур итеп үз хезмәтегезне эшләргә сезгә. Шуннан да хәзерге заман укытучысына зур таләпләр куела. Ул заман белән бергә атлап балаларга белем бирүдә даими эзләнүдә булырга тиеш. Һәр яңалыкны да беренчеләрдән булып ул үзләштерергә тиеш. Шуңа да электрон системадан башка моңа ирешүе авыр. Ноутбуклар аларның эшен бермә-бер җиңеләйтә. Дәрес үткәрәме укытучы? Класстан тыш чарага әзерләнәме? Олимпиадага балалар әзерлиме? Проектка балалар белән катнашамы? Барсында дагын ул шушы ноутбук ярдәмендә презентация әзерли, ноутбук ярдәмендә балаларның белемнәрен тикшерә, ноутбук ярдәмендә ул проект эшләр эшли. Һәм ноутбуклар белән эшне без 2010 елда башладык. Шулай ук укытучылар елы дип аталган ул елда. Соңыннан яңадан бер мәртәбә безнең ноутбуклар алыштырылды. Хәзер бүгенге көндә без 3нче мәртәбә яңа ноутбуклар алабыз. Фәридә Сынгатуллинаның мәгариф өлкәсендә эш стажы 26 ел. Балаларга ул география фәнен үзләштерергә ярдәм итә. 300 елга якын хезмәте аның этаплап үзгәреш кичергән, ныклы тәҗрибә тупланган. Аның белән ул яшь буын хезмәттәшләре белән дә уртаклаша. Яңа ноутбуклы булу эшне тагы да яхшырак башкарырга бер мөмкинлек ди, инде үзе остаз булган укытучы. Менә мин 1996 елда эшли башладым. Мин география укытучысы буларак инде без дәресне карталар, үзебез ясаган схемалар белән тактага элеп, аны магнитлар белән беркетеп, балаларга белемне китаптан һәм шушы схемалар, карталар ярдәмендә биргән идек. Хәзер инде киресенчә барлык материал мәгълүмат безнең интернет челтәрләрендә бик күп, электрон ресурслар бик күп. Шул Россия электрон мәктәбедәген безгә бик кулай. Без аны бик киң кулланабыз. Димәк, инде безгә видео фрагментлар күрсәтүе бик уңай дип әйтәсем килә. Презентациялар ясап, мәгълүматны бирү тагы да уңайрак һәм инде детальләштереп тә күрсәтергә ярдәм итә дип әйтәсем килә. Яшь укытучыларның үзләренең алымнары бар, biz алардан өйрәнәбез, алар бездән тәҗрибә белән уртаклашалар. Бер-беребезне өйрәтеп, бер-беребезне аңлап, бер-беребезгә киңәш биреп, алга таба мәгариф системасында эшлибез, матур уңышларга ирешәбез. Узган ел цифрлаштыру елы кысаларында районыбызның 287 мөгаллиме ноутбуклы булган. Быел 197 укытучыга шундый бәхет елмая. Гомумән, ярдәм йөзеннән тормышка ашырылучы әлеге программа нигезендә районыбыз укытучылары өчен шушы еллар эчендә барлыгы 1096 ноутбук кайткан.
Собада узган әйдә Шаярт КВН лигасының зона этабында Соба егетләре җиңде. Әлеге уеннар мөмкинлекләр дөньясы проекты кысаларында гамәлгә ашырыла. Сәхнәдән мәртәбәле жюри каршында барысы 7 команда. Алар күрше районнардан иң шаяны, иң тапкыры булу өчен сынау тотты. Күңелле мизгелләр киләсе хәбәрдә. Шаярырга яраткан һәм аны тапкыр теле белән тамашачыга җиткерә белгән егет-кызларны Соба аграр көллияте үзенә җыйды. Биредә әйдә Шаярт Татар КВН лигасының зона фестивале узды. Әйтергә кирәк, әлеге проект Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы ярдәме белән Татарстан Республикасы муниципаль берәмлекләренең яшьләр сәясәте учрежденияләре өчен грант конкурсы кысаларында тормышка ашырыла. Әйдә Шаяртны сәхнәдән Рамил Баязитов алып барды. Ул бүгенге очрашуны ничә районны берләштергән зур шаяру бәйрәме дип атады. Һәм бүген җиңгән команданың Казанга финал турына чакырылачагын хәбәр итте. Катнашучылар сафына күз салсак, алар Соба, Мамадыш, Кукмара, Балтач, Орча районнарыннан барлыгы 7 команда. Командалар беренче таныштыру турында менә шулай сәхнәдән җырлап, биеп, үзенчәлекле итеп үзләрен тәкъдим иттеләр. Аларның чыгышларын тамашачылар белән бергә жюри бәяләде. Бу составның баш хакимдары Татар КВН лигасының җитәкчесе Рамил Агдеев иде. Соба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, район мәгариф идарәсе башлыгы урынбасары Айгөл Хәнәфиева, Татар КВН лигасының 2 кат чемпионы Артур Сабиров, танылган татар блогеры Ләйлә Лерон Бахмутова жюри әгъзалары сафын тулыландырдылар. Күрдегезме, миндә иң соңгы iPhone 14 Pro Max 2 фотога төшергә яратканга алып берде. Миңа да берде. Ого, күрсәтәле 15 мәллә. Маңгайга гырлап ятканын видеога төшергән өчен. Тормышчан мәзәкләр һәр команда чыгышында урын алды. Алар эчтәлеге, тема мөһимлеге, ачылышы, алкышлар белән бәяләнде. Тамашачы күңеленә барып җитте. Барак китегез, Соба ТВ. Хәерле көннәр, сезнең белән Соба ТВ телеканалы. Яңалыклар турында сөйләп китик. Собаның басуларында шәши башлана, шәшүдән соң әлбәттә Сабан туй җитә. Никита, сезнең Сабан туй урмырча бармы? Бар, грон бутон. Нәрсә? Грон бутон? Грон бутон. Бадминтон? Грон бутон. Ипи батон. Сабан туй. Әйбәт. Россиядә мобилизация башлангач, кеше санын арттырыр өчен Сабага кергәндә Казахстан табишчысы урнаштырдылар. Соба айтишниклары удаленкада эшләргә теләсәләр, верандага чыгалар. Бәйгенең икенче турында командалар экранда урын алган рәсемнәргә комментарийларын җиткерделәр. Тиз арада көлдерә дә, шаккаттыра да, уйландыра да торган рәсем асты уйлау әлбәттә җиңел түгел. Егет-кызлар сер бирмичә, берсе арты, берсе җавапларын яудыра тордылар. Бу җәмәгать әйдә Шаярт жюрилары. Собадан чыгып киткәч, Собага кергәч. Жюри әгъзалары шулай үзләренең вариантларын тәкъдим итәргә мөмкинләр. Төркем белән булар әйдәгез әле. Жюрида утыручылар да бәйге шарты буенча командалар хозурына үз сорауларын яңгыраттылар. Тапкыр җавапларын да ишеттеләр. Казанның алды кайсы якта? Алдын артын белмим, конечно, но йөрәге Мамадышта. Неважно, Камалда артны соклана кирәк. Башкала кунаклары, юмор осталары Артур Сабиров белән Рамил Агдеев урыннарында гына калмыйча сәхнәгә күтәрелеп, уенчылар белән күзгә-күз аралаштылар. Кызыклы сорауларын җиткерделәр. Кем монда иң матуры? Хәзер менә матур. Кем монда иң матуры? Точно сез. Ай-яй.
Нәрсе эшләргә? Алмаштырыргамы? Алмаштырам мин сиңа. Болай да бер соңлап качтылар. Ну, нишләргә? Алмаштырыргамы? Әйдә, булышабыз по старой дружбе. Менә шундый күңелле уен сабалар өчен күңелле нәтиҗәләр белән тәмамланды. Җыр телле саба егетләре КВН командасы Гран-при иясе булдылар. Беренче урында Орчалар, 2дә Мамадыш, 3нче призерлар Балтач егет кызларын туплаган командалар. Шулай ук уенчылар арасыннан иң яхшы актриса, иң яхшы актер, иң яхшы мәзәк номинациялары буенча да бүләкләүләр булды. Саба егетләре алдында хәзер Олы Бурыч район данын Казан шәһәрендә яклау. Агымдагы 2023 елыбыз милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы буларак чараларга бик бай булып үтеп бара. Районыбыз күләмендә эшләп килүче оешма предприятиеләр атна сайын диярлек коллективлары белән авыл клубларында, мәдәният йортларында юлаларыбызны яктыртып, тамашачылар каршында чыгышлар ясыйлар. Бу район башлыгы Рәис Миннехановның шушы хактагы карарын тормышка ашыру максатларыннан оештырыла торган мәдәни чаралар. Мәсәлән, шушы көннәрдә Саба тора коммуналь хуҗалыгы аулак өй, санэпидемстанция һәм ветеринарий станциясе орлык чыгару, балалар иҗат үзәге мунчала ишу, Саба дукыннары, Саба таңнары, эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре солдат озату юлаларын Тимыршык авылы сәхнәсендә куйдылар. Буыннан буынга күчә торган рухи тәҗрибә һәм йолалар вакытлар узу белән һич тә әһәмиятләрен югалтмыйлар. Киресенчә, аларның кыйммәте арта гына бара. Бу чыгышлардан бүгенге көндә милли бәйрәмнәребезне, йола гореф-гадәтләребезне яңадан торгызылып, яңартылып, заман төсмерләре биреп үткәреп булганын күрдек. Аларны халык белә, хөрмәт итә икән, милләт яши. Милләт яшәгәч, тел яши, ягъни тормыш дәвам итә. Анда яшәүче һәр кеше гореф-гадәтләрне, йолаларны ихтирам итәргә тиеш. Төп максат халыкка менә шушы асылны төшендерү. Без йола күренешләрен үзебезнең чыгарылышларда сезгә тулысынча тәкъдим итәрбез. Ал хәбәрләребезне күзәтеп барыгыз. Чыгарылышыбызны спорт темасына булган хәбәрләребез белән дәвам итәбез. 2 апрель көнне Нарат боз сараенда фигуралы шоу буенча ярышлар булып үтте. Саба бозы бу көнне районыбызның һәм республиканың фигуралы шоу буенча спорттан үз итүчеләрне җыйды. Алар республика күләмендә уза торган классификацион ярышларның катнашучылары. Фигуралы шоу спортта иң матур төрләрнең берсе. Аны кызлар да, егетләр дә бердәй үз итә. Оста булу өчен тимер аякны кечкенәдән кияргә кирәк. Моны аңлаган әти-әниләр балаларын кече яшьтән үк шушы түгәрәккә биреп, эшне профессионалларга тапшыралар. Бездә бүген мәктәп укучылары гына түгел, бакча яшендәгеләр дә үз осталыкларын күрсәтте. Шуларның берсе Сабаның Олимп спорт мәктәбе укучысы Нәргизә Хаҗиәхмәдова. Ул инде бездә үзен иркен тота. Алымнарны да кабатлый. Чыгышы белән соклану тудырды. Чемпионнар менә шулай үсә. Боз өстендә биючеләр үстерү тренерларының зур хезмәте. Саба районында андыйлар белән Анна Романова шөгыльләнә. Ул махсус олимпиаданың бердәм уеннарына спортчылар әзерли. Бүген бу өлкәдәге уңышлары өчен рәхмәт хаты да тапшырдылар үзенә. Район күләмендә кышкы сезонда старт алган волейбол ярышлары тәмамланды. Анда барлыгы хезмәт коллективларыннан 300-дән артык кеше катнашты. Мәртәбәле беренче урынны кемнәр яулаганын киләсе хәбәребездән белерсез. Соңгы көннәрдә Саба урта мәктәбе спорт залы волейбол уйнарга яратучы хатын-кызларны һәм аларга көч биреп торучы җанатарларны үзенә җыйды. Уеннар бик кискен барды. Барлыгы 300-дән артык спортчы катнашты. Биредә кышкы уеннардан соң волейбол ярышларының район этабы тәмамланды.
Хезмәт коллективлары арасында мондый ярышлар елда булып тора, елда кабатлана. Һәм ул бу елда бик күркәм узды. Әле генә узган хатын-кызлар арасында волейбол чемпионаты, ул чын мәгънәсендә әйткәндә күреп торасыз, безнең зал ничек тулы. Үзебезнең болельщиклар белән бигрәк тә ул кызыксындыру уята торган чемпионат. Кызлар, хатын-кызларыбыз бик күңелләрен биреп килеп уйныйлар. Инде аларга рәхмәт шулай килгәннәр өчен. Алдагы көннәрдә дә шундый безнең волейбол чемпионаты бик матур үтер дип теләктә калабыз. Быелгы уеннарның нәтиҗәсенә килсәк, ул булайрак. 4нче урында Саба муниципаль районы, 3нче урында Олимп спорт мәктәбе, 2нче урында Саба арена спорт мәктәбе, ә инде 1нче урында Шәмәрдәннең яшьләр үзәге командасы. Biz gün sayın bütün komandalar bilen oynap çıktık. Hem bütün komandalarını jingip bardık. Bir güne komandaya da jingilmedik. Hem mine bu atlanın düşenbisinden bizden indi başlanıp gitti Sobada oyunlar. Sobaga şulay yok biz gün sayın kilip yürüdük mine bugünkeye kadar. Hem indi bardık bir güne komandaya jingilip biz bugün jingi yolladık. Узган көннәрне районыбыз тарихына менә шундый вакыйгалар белән узатабыз. Бүгенгә атна информацион программабызны төгәллибез. Сез безнең чыгарылышыбызны экраннарда күрсәтелгән сылтамалар аша үзегезгә уңайлы вакытта интернет чыганаклардан карый аласыз. Алда реклама чыгарылышы һәм җырлы бүләк тапшыруы. Бездән аерылмагыз.